Яшьләр Шуарап тула ул колхозы алда бара торган колхоз хуҗалыклардан берсе булды. Ничә еллар үзем 76 яшькә чаклы ферма мөдире булып эшләп чыктым, ветеринар булып. Шул дәврдә дә колхоз гел алда барды. Аның беренче сәбәпчесе Рафиков Хатифулы Әхәт алып бара. Эшләгәненә түли. Сарык заманында сарык бәрән алу буенча да беренчелектә булды. Хәзер сөт буенча нәселлеләрне алыштырып тора. Колхозчыларга, терлекчеләргә беренчелекне күрсәтеп, ярдәм итеп. Аның янында эшләргә җиңел. Эшне тәртибе белән алып бара. Уты суы кергән. Карт-корыларга ярдәм итәләр. Мәчет эшли безнең Шуарап тулда.